Балаға бәйләнүдән тукталысын. Гафу итегез. Артур, синең өчен начар хәбәрләр бар бит әле. Бу безнең азакынчы очрашуыбыз. Сез тыңламыйсыз, Ибитәй. Сез шул бер сорауны атна сайын бирәсез. Эшләрең ничек? Берәр алама уйларың бармы? Минем алама уйлардан башка бөтен берәүләр дә юк. Һәм бүген бит инде халык минем эшне миннән әйбәтрәк белә. Шуңа күрә моны егеткә карап җибәрегез әле. Мин бәләкәй чакта барсына да мин комик булам дигәч, барсы да миннән көләләр иде. Ә менә бүген берсе дә көлми. Әй, шуны кабатлап әйт. Көз көне. Котышкыч замана бит әй. Гомер буе мин үземнең барлыгымны да белми идем. Ә мин бармын икән. Һәм кешеләр мине күрә башладылар. Кызыкмы? Кайфың шатмы? Мөнир абый, бер генә әйбер. Нәрсә? Мин сәхнәгә чыкканда, мине Джокер диерсез әле. Джокер! Клоунга шәй ясагыз әле. Октябрьдә тот фильм, зур рәхмәт.